Яңа йылға ныклы сәламәтлек белән Минзәләдә яңа балалар поликлиникасы ачылды. Бина сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча төзелгән. Ә заманча ялкын яшьләр үзәге капиталь ремонттан соң килүчеләрне кабул итте. Минзәлләрне котларга Фәрит Мөхәммәтшин килде. Шулай ук парламент рәисе туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган йомгаклау акциясендә булды. Минзәләдән хәбәрчебез репортажы. Күп каналлы электрокардиографлары, УЗИ аппаратлары, күзән җыеруны тикшерү приборлары, заманча медицина җиһазлары кечкенә пациентларны башкалада түгел, ә кечерәк кенә Минзәләдә көтә. Җирле үзәк район хастаханәсе янында яңа балалар поликлиникасын сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча кыска вакыт эчендә төзеделәр. Нәрсә генә юганда. Монда моторны иттереп эшләргә насыйп булсын. Сәламәтлек саклап, үз халкының, бала чагаларының, башкаларның. Фәрит Мөхәммәтшин төзүчеләргә һәм бирдә эшләүче табибларга рәхмәт белдерде. Клиникада 60 кабинет бар. Алар белгечләр белән комплектланган. Ялкын яшьләр үзәгенә 40 елдан артык капиталь ремонт ясалмаган. Беренче ел эчендә биредә коммуникацияләрне, җиһазларны, музыка уен коралларын түгел, ә эшле оештыру концепциясендә үзгәрткәннәр. Хәзер бу күп профильле үзәк. Биючеләргә, вокалистларга, экологларга, яшь активистларга, социаль проектлар инициаторларына урын җитәрлек. Үзәккә республиканың башка шәһәрләреннән, Россия төбәкләреннән яшьтәшләрен заманча тәҗрибә алмашу өчен чакырырга ниятлиләр. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы ахырында минзәләлеләр гасырлар буе бердәм дус тату яшәүләрен күрсәтте. Бу байлыкны сакларга кирәк. Фәрит Мөхәммәтшинга төрле халыкларның фольклорын, гореф-гадәтләрен, аш-суын тәкъдим иттеләр. Районда 13 милләт вәкиле яши. Алар президент һәм парламент башлыгына милли мәдәни мөхтәриятләргә даими игътибар һәм матди ярдәм күрсәткәннәре өчен рәхмәт белдерде. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Минзәлә районы.